булса да, күңелләр тулса да, соғышлар басса да, бары да алда. Алда безгә дигән, күннәр менә дигән, ок күлмәгән кигән, суйыныш килгән. Тик безгә дигән, бәхет килгән. Ул булар ераклардан, елмая безгә сәлам биргән. Типсен әле йөрәк, дөнья матур ни дисәк тә, кай вакыттан бисәк тә, еласак та, йокылсак та, ни дисәк тә. Яратабыз бу тормышның күзләрем җаем һәм кышыл гомеркәләрнең агышын, ясалышын. Тормышта барда була, аздан хәтер кала, кай вакыт йөрәк яна. Әйе шул тормышның матурлыгын, дөньяның яктылыгын күрми калмагыз тагын. Ни генә булса да, хәтерләр калса да, йөрәкләр янса да, узарлар борда. Унтылыр онытсаң, тормышны яратсаң, яшәямын